Мәгълүм сәбәпләр аркасында узган еллык фестиваль азагына кадәр дәвам итә алмады. Әле быел да кайбер коллективлар үз чыгышларын онлайн форматта гына тәкъдим иттеләр. Тамашачы көткән, алар спектакльләргә генә түгел, үзара аралашуга да сусаган. Ничә айлардан бирле без татар театрын карый алмадык. Спектакльләрне күптән сагынып көтәбез. Бер елдан бирле инде карантинда маскалар киеп йөри. Көтеп алдык. Үзешчән сәнгать стасы Зөлфия Макаева фестивальдә кичә тамашачы буларак катнашкан булса, бүген инде ул татар мәдәният үзәге куйган спектакльдә баш рольләрнең берсен башкара. Менә бу спектакльдә уйнау өчен иң беренче режиссер 40 яшь өстәде үземә, хәйер белән. Аннары пиштәр куйды, аннары кәкрәергә өйрәтте. Иң авыры булды миңа монда бу спектакльдә рольгә керү. Ни өчен дисәң, беренчедән ул вакыттагы тарихка керә кирәк. Бөртекләп менә шушылай җыйдык, бүрек тектем, диспе таптык. Татар мәдәният үзәгенең театр коллективы татар драматургиясе классигы Мирхәдәр Фәйзинең катлаулы һәм күп кеше катнаша торган адашкан күңел әсәрен алган. Бу спектакль авыррак, моны йөрәк аша үткәргә кирәк. Зрительгә дә итәргә кирәк. Йөрәк аша. Гыйнвар айында башланган татар театры бәйрәме бүген азагына якынлашты. Шул вакыт аралыгында әлеге спектакльләрне 4000-нән артык кеше интернет челтәре аша тамаша кылса, өлкә үзәгендә яшәүчеләрнең байтагы сәхнәдән карады. Билгеле, мондый чараларга чын театр сөючеләр генә йөри. Казан артистларыннан бер дә ким түгел, бик әйбәт уйныйлар. Аннарсын тиксны аңлап, рольләрне бик әйбәт уйныйлар. Театр, анда гөрөф-гадәтләр, анда җыр, анда бию, анда аны карамасаң үзеңнең бер читең Китик була. китек була. Мен театрларда ойнайдым, жырлайдым, бейдім. Қазірда мәктәптә, сценада балалар каршысында бейім, жырлайым. Фестивальгә тәкъдим ителгән спектакльләрнең жанры шикләнмәгән, кем нәрсә булдыра ала, шуны күрсәтә. Яңамалыклы районы Урта Исәнтимер авылыннан килгән коллектив быел Аркаил Зайдулланың татарча иләнү комедиясын алып килгән. Туктат шөүмне димен, туктат! Туктат бөгөрүк шөүмне! Ой, Аллам, нәрсәшли бу? Кора нәрсәшли? Ул гел шундай. Эштеме кишилектән чыга. Нәзиятлары. Ура мин үзем айы, үзем сәләмәт. Миңа кияргә җыгыз. Киез өстендәгеләр утырып торасыз. Тик монда будам аяк астында. Исәнтимер үзешчәннәре сәхнәдә уйнау белән бергә спектакльләргә җыр сүзләрен, музыкасын да үзләре яза. Спектакльләргә тапмаклар язгалыйм, зирәк шигырьләр да язгалыйм, мәз генә бик күп түгел, күңел өчен генә. Театрның режиссеры Рәйсә Шакурова белдергәнчә, авылда спектакльдә уйнау өчен кеше табу проблемасы юк ди. Без ничек әйтим, сайлап алабыз, без бит инде халыкның әзрәк шулай спектакльне сайлагач, кешенең холкына да карыйбыз дигән кебек. Үпкәләмиләр дә безнең халкыбыз, кемгә тәбез шушы рольгә алына. Аларны өйрәтеп торырга да түгел, авыр түгел. Алар үзләре кебек без инде халык театрында булгач, режиссер дигәннән дә бит бер-береңә дә әйтешәсең. Алар уже үзләре дә 30 ел уйнаучылар бар. Менә Иске Кулат районында исә сәхнәгә кеше җәлеп итү авыррак икән. Теләүчеләр хәзергә юк инде. Без үзебезнең мәдәният йортындагы эшчеләр белән хәзер хезмәт итәбез. Алар арасыннан сайлап алдык. Концерт тамашаларыннан соң без диләр театрда катнашыр идек үзебезне. Менә театраль кружокларыбызга чакырып китерәбез аларны. Алар менә монда шулай рольгә кереп, үзләренә кирәк рольләрне сайлап алып, менә шул кадәр үзләрен рольгә кереп хис итеп, менә шулай матур иттереп кенә шундый Аллага шөкер спектакльләр куярга туры килә. Әлбәттә, мондый фестиваль конкурслар спектакльләр күрсәтү өчен генә түгел, үзара тәҗрибә уртаклашу өчен дә менә дигән мәйданчык. Без үзебезгә дуслар табабыз. Һәм инде әлбәттә менә бүген бик матур спектакль карап үттек бит инде. Үзебезгә дә шуннан дәрес алабыз. Фестивальне ябу тантанасында лауреат исеменә лаек булган һәр иҗат коллективына да өлкә мәдәният һәм сәнгать министрлыгының дипломнары, яңа татар пьесасы китаплары, бүләкләр тапшырылды. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.